Ertesi isemiz hürmetli kollegalar, Koңыл радиосының 25 yılına başlanan matbuat konferensiyasını başlap жиберебез һәм безнең бүгенге спикерлар. Лилия Бәшир кызы Мәхмүтова, Koңыл радиосы җитәкчесе, Ришат Илфат улы Хаҗиев, радио тапшырулар мөхәррире һәм шулай ук Ранилия Нияз кызы Шәрифуллина, СММ белгеч. Лилия, иң беренче сүз сезгә 25 еллык тарихы булган Татарстан районнарындагы бердән-бер радио дисәм дә мөгаен ялгыш булмас. Koңыл радиосының тарихы турында һәм әлеге радиода күп еллар эшләгән атаклы шәхесләр хакында сөйләп уссагыз иде. Хәерле көннәр, барыгызга да исәнмесез? Инде чыннан да Koңыл радиосының оешуына, аның эшли башлауына 25 ел вакыт үтте. Бу үзе бер ширек гасыр дип әйтергә кирәк. Зур тарих, бер кеше гомеренә тиң булган вакыт. 1994 елда 67-79 яшьлегендә эшләү өчен, радионы эшләтеп җибәрү өчен барлык документлар да һәм лицензиялар да алына дип беләм. 1995 елда инде менә шушы рөхсәт ителгән документлар буенча эфирга чыгарга әзер була радио. Ләкин инде рәсми рәвештә ул 1997 елдан эшли башлый. 15 ел дәвамында баш мөхәррир булып торган Рахман Галимов Шафигуллин менә шушы эшләрне башлап җибәрә һәм инде радионың беренче җитәкчесе дә була. Шушы вакытта радио оешып эшли башлагач, әлбәттә инде үзенчәлекле һәм дә инде мотор тавышлы дикторлар алып баручылар кирәк була. Аларга да зур таләп куялар һәм дә инде үзенә күрә бер кастинг рәвешендә бәйге оештыралар. Һәм менә шушы радиога эшкә бик мотор тавышлы, үзенчәлекле тавышлы, мөлаем тавышлы алып баручылар, дикторлар алына. Алар арасында әйтеп китәргә кирәк, иң беренче эшли башлаганнардан Рузилия Гатина, Райнур Вахитов, Гөлия Хайдарова, Зухра Фатыхова, Лилия Закирова эшкә киләләр. Бераз соңрак инде Илшат Аюпов, Сәрия Батуллина шулай ук әлеге сафка кушылып китәләр. Чыннан да бик матур тавышлы алып баручылар иде. Алар иң беренче көннән үк Күңел менә шушы үзенең үзенчәлекле мөлаем тавышлы алып баручылары белән барлык тыңлаучыларның да мәхәббәтен яулап ала. Мин үзем дә институтта укырга килгән елны ничектер радиолар эзләгәндә тап булдым менә шушы Күңел радиосына һәм әлеге радиога беренче тыңлавымда ук гашык булган идем. Менә шулай башланып китә. Әле ул вакытта бүгенге көнгә кебек дигитон программалары булмый бит инде әлбәттә. Операторлар белән эшлиләр, тавыш операторлары була, тавыш операторыннан башка эфирга чыга алмый алып баручы. Алар ничектер бергә бердәмлектә эшлиләр һәм дә инде мини-дисклар белән эшләү була. Әле мин килгән елда менә шулай киштәләрдә күп мини-дисклар төзелеп тора иде. Шулай әкренләп кенә менә шулай радионың тарихы башланып китә. Әлбәттә инде заманалар алга киткән саен яңарыш сизелә, яңа сулыш бирергә тырышабыз бүгенге көндә дә радиога. Кыскача тарихына килгәндә менә шулай. Лилия, беләмчә, юбилей уңайыннан сез әле махсус радиомарафонда оештырасыз. Менә шушы сездән алдагы елларда эшләгән коллегаларны чакырып, ул хакта да сөйләп уссагыз иде. Әлбәттә инде менә шушы юбилей кысаларында тансык булган эшебез дип әйтер идем мин менә шушы радиомарафонны. Ни өчен без аларны чакырырга уйладык? Чөнки әле беренче көннән үк эшли башлаган алып баручыларны бүгенге көндә дә тыңлаучылар онытмый, әле дә алар безгә шалтыраталар, алар безгә киләләр, сорыйлар. Менә шушы кайда ул хәзер нәрсәләр эшләп йөри ул дип алар белән кызыксыналар. Менә тамашачыларга сюрприз һәм бүләк ясыйсыбыз килде. Без радиода беренче көннәреннән үк эшләп киткән барлык хезмәткәрләрне дә үзебезгә чакырабыз. 30-31 июль көннәрендә шимбә якшәмбе ул безнең иртәнге сәгать 7-дән старт ала. Сәгать сайын бер алып баручы килә тора, анысы китә тора, икенчесе килә тора. Менә шулай безнең көн дәвамында барачак 31 июльгә кадәр бу кичке сәгать 10-да марафон шуның белән төгәлләнә. Үзенә күрә бер кызыклы чара дип уйлыйм, чөнки тыңлаучыларга да һәм алып баручыларның үзләренә дә тансык булган матур гына чарабыз юбилей уңаеннан. Лилия, бу сорауны сезгә бирәм инде, чөнки 1 августта Чаллыда бик зур концертта оештырасыз икән. Ул шул исәптән Чаллы ТВ телерадиокомпаниясының да юбилее белән берләштереп уздырыла. Анда хедлайнерлар кемнәр була, кайсы залда, сәгать ничәдә башлана һәм билетларны алу мөмкинлеге әле бармы?
Шуннан да бу юбилей концертына без күптәннән әзерләндек. Ел дәвамында ул инде безнең Күңел радиосының 25 еллыгы, иншалла телерадио компаниясының 30 еллыгы белән туры килде. 30 ел эчендә, менә шушы 25 ел эчендә әлбәттә инде безнең тыңлаучыларга һәм тамашачыларга әйтер сүзләребез дә, күрсәтер әйберләребез дә бар, шактый. Шуңа күрә без аны зурлап үткәрәчәкбез. Сарасадыкова исемендәге концертлар залында. Концерт башланып китәчәк сәгать 7-дә. Бүгенге көндә инде билетлар битте дисәк тә була, бик аз гына санда калды. Иң мөһиме, менә шушы чарада без инде хит булган җырларны сайлап алдык, һәм дә инде аның артистларны да тамашачыларның күңеленә җырлары белән үтеп кергән иң күп соралган җырларны башкаручыларны шулай ук чакырырга тырыштык. Алар арасында Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов, Лилия Пахаметова, Алсу һәм Азат Фазлыевлар, Илсия Бәдретдинова, Марат Яруллин, Зөлфия һәм Җавит абый Шакировлар, Дәниф абый Шәрәфетдинов, Эльмира Нәгыймова һәм дә инде ямьле төркеме ачып җибәрәчәк безнең менә шушы концертыбызны бик матур иттереп оештырырга тырыштык, һәм дә инде ачылышы да матур булсын. Концертның менә шушы кульминацион ноктасы да иң ахыры да матур булсын дип тырышып эшләргә тырыштык. Барысында сюрпризлар да әлбәттә инде булачак. Һәм тагын бер серне ачып китәргә ярыйдыр дип уйлыйм. Инде чөнки вакыты килеп җитә. Без инде менә шушы әле бу серне беркемгә дә әйткәнебез юк иде. Әлеге концертта без инде үзебезнең элеккегә алып баручылардан Райнур Вахитов белән Гөлия Хайдаровны да чакырдык. Тамашачылар бу хакта белми. Менә шундый матур гына көткән бер сюрприз булсын дип. Демәк, алар алып баручылар. Алар алып баручы булачак. Алар концертның бер өлешен алып барачаклар. Бик зур рәхмәт, Лилия. Ришат, сүз сезгә. Беренчедән, үзегезнең әлеге радиога килү тарихыгыз, монда ничә ел эшлисез, бәлки ниндидер кызыклы, үзенчәлекле хәлләр дә булгандыр менә шушы еллар дәврендә, һәм менә шу 25 еллык юбилей сезоны уңаеннан нинди яңа тапшырулар, нинди яңалыкларыгыз бар? Рәхмәт, хәерле көн. Күңелгә ничек килеп эләктем әйдәгез. Шуннан башлыйк инде. Мин 2008 елдан бирле шушы өлкәдә эшлим, радио өлкәсендә. Биредә башкалабыз Казанда эшләдем, Яңа Гасыр радиосында. Аннан соң инде ребрендинг үткәч Болгарда эшләдем, Болгар радиосында һәм язмыш алып килде. Соңрак менә 2013 елда Чаллы каласына өйләндем һәм тормыш иптәшем белән без инде яшәр өчен автокаланы кулай дип санадык һәм сайладык. Шунда калдым һәм шунда күңелдә эшли башладым. Кызык хәлләр алар көн сайын була. Көндә була һәр эфир сайын, мәсәлән, җыр китмәскә мөмкин шулай бит, яки урындык сынып егылып төшкән вакытлар да булды, инде кунак килмичә калган вакытлар да булды, соң килгән кунаклар да бар, көтелмәгән кунаклар да бар, мәсәлән, алдан biz ул турыда белмибез, алар җитәкчелек белән генә килешеп, төрле моментлар, төрле мизгелләр, төрле хәлләр булды. Инде алар турында узак сөйләргә мөмкин. Минем, беләсезме, менә бу тапшырулар темасына кирип киткәч, шуны әйтәсем килә. Әлбәттә, 25 еллык тарих ул бит инде ширек гасыр дигән сүз. Һәм 25 ел эчендә йөзләгән генә түгел, меңләгән тапшыру, сәхифә, рубрика әлбәттә тәкъдим ителде. Ләкин менә шушы еллар эчендә иртәнге якта бүрек алып баручылар алып бара торган, гафуитегез, тавтология өчен шулай килеп чыга инде, монда башкача әйтеп тә булмый, хуҗасы булган дип әйтик, иртәнге шоу форматында тапшыру юк иде. Әлбәттә, иртәнге тапшырулар булды, ләкин нәкъ менә классик вариант, бер егет, бер кыз, андый тапшыру күптән инде булган юк иде. Булса да, ул узын гомерле булмаган алар. Менә монысы инде бер сезон бара, 2+ шоу, без эфирда иң актуаль сорауларны күтәрергә тырышабыз. Әлбәттә, юмор белән бәйләп инде. Һәм кунакларны да чакырганда аларны сайлыйбыз. Шул ук, мәсәлән, Руслан Кираметдиновны без иң беренче булып чакырдык. Үзегез беләсез, нинди хәлләр белән бәйле. Иң беренче булып ул инде Күңел радиосына кунакка килде, туры эфирда аның белән аралаштык. Ничек бар шулай сөйләштек, сорауларны бирдек. Минемчә, иң уңышлы менә соңгы елларда уңышлы тапшыруларыбызның берсе шушы 2+ шоу. Инде рубрикаларга килгәндә, алар әлбәттә һәр сезон сайын тәкъдим ителә, яңа сәхифәләр, яңа рубрикалар, тыңлаучыларыбыз аларны көтәләр һәм
Biz бүгінгі күнде яңа сезонға енді әлбәттә әзір дисек та була, идеяларыбыз бар, нәрсәне ничек үзгәртергә, инде яңа тапшыру өстәргә, тагын нәрсә белән тыңлаучыларны җәлеп итәргә. Ләкин минемчә бераз гына яңа сезон турында әле сөйләргә иртәрәк. Чөнки без инде гадәттә сентябрь ае якынлашканда, август ахырында, сентябрь башында бераз серләрне ача башлыйбыз. Шуңа күрә яңа сезон турында соңрак сөйләрбез дип уйлыйм. Күңел радиосында бүгінгі күнде барлығы неше кеше эшли? Күңел радиосында уңай якын кеше эшли бүгенге көндә. Һәм әлбәттә бар безнең штатта эшләүчеләр бар, Штаттан килеп китеп кенә эшләп йөрүчеләр дә бар. Договор буенча дип әйтәбез инде, андыйлар да бар. Һәм состав бүгенге көндә артырга тора, киңәерергә, чөнки безнең командабызга тагын бер яшь, әле яңа гына укып бетергән тагын бер кыз өстәләргә тиеш менә шушы көннәрдә. Бик зур рәхмәт, Ришат. Ранилә, идегез сүзне сезгә дә бирик. Гомумән күңел радиосы соцчелтәрләрне бик актив рәвештә алып бара һәм бу бит инде беренчедән аңлавымча аудиторияның да яшәрүе, яңа яшь аудиторияны да китерү мөмкинлеге сез кайсы соцчелтәрләрдә бар һәм менә аннан тамашачылар тарафыннан фидбэк, ягъни нинди булса кайта авазлар еш киләме? Рәхмәт, барышыгызга да хәерле көн. Соңгы бер елда Күңел радиосының социаль челтәрләрен буенча үсеш инде алга китте. Хәзерге көндә без күбрәк ВКонтакте социаль челтәренә һәм Telegram каналын үстерүгә зур игътибар бирәбез. Һәм узган елның шушы чорын чагыштырганда, хәзерге чор белән узган елда безнең гомумән социаль челтәрләргә 40 мең тирәсе язылучы булса, бүгенге көндә инде ул 75 меңнән артык язылучы тәшкил итә. Һәм кешене ничек җәлеп итеп була, һәм кеше күбрәк нәрсә белән кызыксынасың. Беренчесе инде ул халык арасында зур танылу алган кешеләр тормышы, реаль язмышлар турында мәгълүмат кызыксындыра. Шулай ук мәсәлән артистлар тормышыннан алынган, алар катнашында видеолар күп карау, просмотр җыя дип әйтәбез инде. Шулай ук Күңел радиосы оештырган концертлардан өзекләр дә, видеоязмалар да бик күп карау җыя. Ул да булса мәсәлән 155 меңнән артык карау бар. Һәм шулай ук соңгы вакытта инде шау-шу уяткан, дөньяда шау-шу уяткан артистларыбызның тормышында булган вакыйгаларда күп карау җыя. Һәм шулай ук шунысы игътибарга лаек, кунаклар килгәч безнең студиябезгә инде туры эфирга без ВКонтакте социаль челтәрендә шулай ук туры эфир алып барабыз һәм безнең тыңлаучыларыбыз әлеге эфирны түземсезлек белән көтеп алалар. Һәм шулай ук безнең видеоларны бүтән пабликлар дип әйтәбез инде, үзләренең социаль челтәрләренә урнаштыралар, безне билгелиләр һәм шуннан да безгә язылучылар саны арта дип әйтсәк була. Шулай ук әйтергә кирәк, подписчиклар саны артып торсын өчен бер көндә тик торырга ярамый. Гел күрсәтеп торырга кирәк радионың тормышын. Һәм аудиторияга килгәндә безнең төп шәһәрләр инде Чаллы, Казан, Чистай һәм шулай ук Башкортстан районында да язылучыларыбыз карый безне. Һәм социаль челтәрләрдә инде утыручыларның 70% ул хатын-кызлар тәшкил итә, калганы 30% ул ир-атлар. Шулай ук безнең Telegram канал дип әйтеп киттек. Telegram каналга килгәндә biz аны күптән түгел генә алып бара башладык. Һәм әлеге формат өстендә эш гомумән алып барыла. Гомумән тыңлаучыларга ничек кызыграк һәм дөрес иттереп мәгълүматны җиткерә белү өстендә эшлибез. Шулай ук
TikTok безнең үзебезнең аккаунтыбызны булдырдык TikTokта да, ләкин инде бүгенге көндә анда эш алып барылмый, чөнки ул ябык дип әйтәбез. Ләкин шуңа да карамастан, менә әлеге аз вакыт эчендә безнең 7000-нән артык язылучы җыелды һәм шулай ук алар һаман да артып бара. Шулай ук карау санына килгәндә, бу инде 300 меңнән артык тәшкил итә артыкны. Һәм biz инде һәр социаль челтәрдә дә аерым эксклюзив видеолар бирергә тырышабыз. Шулай ук безнең артистларыбыздан, танылган артистларыбыздан кала видеоларда алып баручыларыбыз безнең төшә. Бирдә инде без радионың ичке тормышын күрсәтәбез. Гомумән радионы ишетеп кенә түгел, карау мөмкинлеге дә бирәбез. Шулай ук дөньядагы булган трендлардан калышмаска тырышабыз, инде язылучылар белән интерактивлар оештырабыз һәм шулай ук бүләкләр уйнатабыз. Гомумән татар эстрадасындагы яңалыкларны иң беренчеләрдән булып биреп бару безгә инде язылучыларны үзебезнең табарга ярдәм итә һәм бу эшне дә алга таба дәвам итәбез. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Нәрсә сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Сәмсез, Рифат Каюмов, Татар-Информ. Бу сезнең күңел ачу радиосы бит аномча сәяси темалар күтәрелмидер сездә? Күңел ачу мәгълүмати радио дип бара. Шалда урнашкан. Шаллыда урнашкан. Татар телле белгечләр чакыру авырмы, табу авырмы аларны Шаллы шәһәреннән? Кунак буларак әйеме? Кунак буларак белгечләр чакыруда без авырлыклар күрмибез дип әйтер идем мин. Чөнки инде мин үзем мәсәлән эшкә килгәч, иң беренче яңалыклар бүлегендә эшли башладым. Әле менә анда эшләгәндә дә андый проблема белән очрашканым булды дип әйтмәс идем. Чөнки инде мәсәлән Шаллыда барыбер дә шул хакимияткә чыккан очракта да анда да ничәседер урыс телле булса, аның арасында барыбер бер ике кеше татар телле була, шуңа күрә андый проблема булмады. Һәм кунаклар, башка өлкәдә эшләүче кунаклар чакыруда да андый проблема белән очрашканыбыз юк, Аллага шөкер. Димәк, Шаллы татар шәһәре. Мин барыбер татарлар күп дип әйтер идем һәм андый проблема бар дип әйтмәс идем. Ул була, мәсәлән, косметология өлкәсендә шушы матурлык серләре тапшыруын эшлисең икән, шушы өлкәдә әлбәттә инде белгеч табу авыр. Әмма башка өлкәдә мондый проблема белән очрашканыбыз юк. Өстәргә мөмкинме? Мин кунаклар буенча килешәм, бернинди авырлык та юк, проблема юк. Аларны һәр көнне диярлек без чакырабыз. Аеруча эш көннәрендә инде, ял көннәрендә аңлашыла. Башка мәсьәлә бар монда, башка проблема, ул да булса кадрлар проблемасы. Менә моны бу яктан әлбәттә ул Шаллыда гына түгел, билгеле Казанда да бар андай проблема һәм белмим чыгу ягын ничек табарга, чөнки радио бүгенге көндә дә кытлык кичерә, кадрлар кирәк. Һәм бу күңелгә генә кагылмый, гомумән кайсы гына радионы алсак та әлбәттә кадрлар җитми. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз булса. Әгәр дә мөмкин булса концерт буенча Менә миндә 1 августта булачак концерт һәм белемчә сезнең бит әле 12-тә Казанда да концерт булу көтелә. Кайчан булачак һәм билетларны кайдан сатып алу мөмкинлеге бар? Без Шаллыда концертка әгәр дә әйләнеп кайтсак ярыймы? Нәрсәсе белән үзенчәлекле 1 август көнне булачак концертыбыз, ул беренче чиратта инде Лилия бу турыда әйтеп китте. Безнең сәхнәдә күңел радиосының легендалары булып саналган алып баручылар кабат булачак. Аларны инде күптән безнең тыңлаучыларыбызның күргәннәре юк, ләкин ишетәселәре, күрәселәре килә иде, гел язалар, шалтыраталар. Бүгенге көндә нәрсә эшлиләр, нәрсә белән мәшгуль алар, нигә катнашмыйлар дип сезнең проектларыгызда. Бу беренче үзенчәлек аларның кабат сәхнәгә кайтулары. Икенчедән биредә шушы концертта бик сирәк кенә
зур сәхнәләрдә чыгыш ясый торган җырчылар катнашачак. Мәсәлән, Дәниф абый Шәрәфетдинов, ул Чаллы өчен генә түгел, гомумән татар эстрадасының легендасы булып санала. Һәм ул катнаша, аның катнашуы безнең шәһәрдәшләребез өчен әлбәттә көтелгән вакыйга. Монысы икенчедән, инде өченчедән концерт дәвамында тыңлаучыларыбыз менә шушы 25 ел буе тыңлаган, ишетергә теләгән җырлар гына яңгыраячак, хит җырлар гына. Менә монысы инде тагын бер үзенчәлек дип әйтергә була. Казан концерты Уникс. Без узган ел менә шушы иҗат сезонында актив рәвештә бу өлкәдә эшли башладык. Һәм безнең әлбәттә инде продюсерлык үзәгедә зур командабыз да юк. Без барысында үзебез эшлибез. Сценарий да язабыз, оештыру барысы да безнең үзебезнең өстә. Һәм җырчыларны чакыру да әлбәттә кичкенә генә командабыз белән ниндидер зур проектлар дисәк тә зур проектлар эшлибез. Бәлки аларны башка радиоларда әйтик 30-40-50 кеше эшләсә, без инде кичкенә генә командабыз белән дә барыбер дәрәҗәле концертлар үткәрәбез дип уйлыйм. Һәм яңа иҗат сезонында тагын бер яңалык, ул да булса менә шушы башкалабызда концерт эшләп карау һәм гомумән башка өлкәләргә дә бару, шул ук Башкортстан, мәсәлән, Уфа каласында концерт куярга дигән шундый теләк бар. Ул концерт әлбәттә үзенчәлекле булачак, гади ниндидер җыелма концерт кына түгел, онытылмас хитлар концерты. Шулай ук безнең эстрадабызның йолдызлары, легендалары белән бергә эшләп һәм кабат бу турыда әйтәм инде, сәхнәдә еш күренми торган, ләкин халык сусаган, халык күрергә теләгән җырчыларны кабат безнең менә шушы зур сәхнәгә чыгарасыбыз килә. Күңел радиосының хәтле Казанда концерт куйганы бар идеме, я булмаса бу беренче куеп карау? Лилия әйтсә яхшырак булыр. Менә шушы концертыбыз иң беренче концертыбыз булачак Казанда. Әйе. Без инде башкаладан башларга булдык әлеге концертларны, чөнки инде һәрбер ай сайын кайсыдыр бер районга барып, кайсыдыр бер өлкәгә барып концерт кую планы бар, инде сөйләшүләр алып барыла бүгенге көндә. Һәм тагын бер проект турында өстәп китсәм ярыймы? Әлбәттә. Инде бәлкем ишеткән дә булгансыздыр, Күңел радиосы быел безнең җырчы дип исемләнгән республика күләм бәйге игълан иткән иде. Ул безнең инде республика күләм генә булмады, аның шикләрен үтеп китеп Россия күләменә әверелде. Чөнки бик күп башка өлкәләрдән, төбәкләрдән дә шушы бәйгегә катнашырга гаризалар килде. Һәм без Күңел радиосына 25 ел булгач, 25 катнашучыны сайлап алдык финалистны. Гомумән безнең 80-гә якын гариза килгән иде. Әйтәм бит, төрле өлкәләрдән җибәрделәр аны. Республикабызның шәһәр районнарында шактый гына иде. Алар безгә видео үзләренең җырлауганнарын видеога төшереп җибәрергә тиешләр иде. Менә шушы сайлап алу туры үтте әлеге гаризалар. 2 сайлап алу туры булды безнең. Иң-иңнәрен генә 25 кешене без сайлап алып, аларны инде тамашачы алдына зур сәхнәгә чыгардык. Бик матур концерт программасы булды һәм Тукай районыннан җиңеп чыкканда безнең Дилүз Гомаров дигән үзешчән җырчы. Бик зур рәхмәт. Һәм аңлавымча без бу җырчыларны яңадан әле Күңел радиосы эфирында да ишетә алачакбыз. Күңел радиосы эфирыннан да ротация рәвешендә бирергә тиешбез без аны, чөнки инде шушы бәйгенең таләпләре дип әйтимме соң, шундый шарты шулай иде, чөнки җиңүчегә без төп бүләктән тыш әле тагын менә шушындый җыр яздыру мөмкинлеге бирдек һәм дә инде шушы яздырылган җырны радиодан ротация рәвешендә кую башкару мөмкинлеге бирдек. Төп бүләк нинди иде? Безнең төп бүләк ул санаторийга юллама иде. Аңлашылды. Бүләге дә бик шәп һәм миңа куса ротацияга яңадан чыгу да ул да бик зур мөмкинлек. Әлбәттә, монда тагын шунысын әйтергә кирәк. Безнең бер төп җиңүчебез булды инде әлеге проектта катнашып, ләкин шуңа да карамастан без тагын берничә кешене күрдек, сайлап алдык. Инде аларга да җыр яздыру мөмкинлеге шулай ук бирдек. Һәм җырлар дигәннән әле шунысын да әйтергә кирәк. Узган сезонда, декабрь аенда, узган сезонда дип сөйләшәбез, чөнки яңасына хәзер кирип бара башлый бит. Декабрь аенда Күңел әле рекордта куйды.
татар телле радиолар арасында беренче тапкыр 30 сәгатьлек бер туктаусыз эфир алып бардык. Алып баручы 30 сәгать буе иртә белән башланды һәм үзегез чамалыйсыздыр инде ничәдә беткәнен шулай бит. 30 сәгать дәвамында без радиода идек. Сәгать сайын булмаса да 2-3 сәгатькә бер кунак кабул итеп, төнләдә сөйләп, менә шундый үзенчәлекле рекорд куйдык. Бу инде беренче чиратта әлбәттә сынап карау, үзебезнең сынап карау, булдырабызмы юкмы? Икенчедән Россия күләмендә 60 ялгышмасам 62 сәгатьлек бар шундый теркәлгән рекорд. Бер туктаусыз эфир алып бару буенча 62 сәгать бу инде әлбәттә бик авыр 62 сәгать буе сөйләү. Бу дәрәҗәдә тагын уздырып булырмы юкмы? Әлегә билгесез, ләкин планда бар. Критерийлар анда җиңел түгел, ләкин исәп бар. Әлегә планда бар. Ничек булып чыгар? Монысын инде вакыт күрсәтер. Аңа әзерләнергә кирәк әлбәттә. Һәрхәлдә сезнең планнарыгыз чынында зур һәм грандиоз. Шуңа күрә без сезнең зур булмаган коллективыгызга бартык уңышлар гына телибез һәм тагы бер кат исегезгә төшерәбез. Күңел радиосының Шалада концерты 1 август көне Сарасадекова исемендәге концертлар залында була. Билетлар бик аз калган дидегез һәм аларны каян сатып ала безнең тамашачылар әгәр дә билекләр булган шәкәр. Билетларны шәһәр кассаларында һәм дә инде bileton.ru сайтыннан сатып алу мөмкинлеге бар. Әле менә шушы бик тиз генә шушында bileton.ru-га кергән керүчеләр менә шушы сәгатьләрдә соңгыларын бәлкем алырлар. Бик аз гына калды. Иртәнге якта юлда барганда карадык. Ничә билет калганын безнең инде Сарасадекова исемендәге концертлар залында анда 800-гә якын урын һәм 94 билет калган иде. 94 билет бу инде безнең өчен юк дигән сүз, битте дигән сүз, чөнки күңелнең бер кайчанда билетны мәҗбүри рәвештә саттырганы булмады. Тыңлаучыларыбыз һәрвакыт үзләре теләп сатып алалар, үзләре теләп киләләр һәм бу очракта да шулай. Август булуга да карамастан 1 август бер уйлаганда әле концертлар сезоны башланырга гына тора сентябрьдә шулай бит. Инде 1 август булса да, кеше ялда булса да, җәй көне булса да барыбер билетлар сатылып бетте дисәк тә дөрес булыр. Һәм 15 сентябрьдә Казанда булачак. Уникс концертлар залында булачак. Концертта да күрешербез дигән өметтә калабыз. Сезгә, хөрмәтле коллегалар, уңышлар тагы бер кат. Татмедиа акционерлар җәмгыяте исеменнән барлык редакция коллективлары исеменнән сезне ихластан котлыйбыз. Һәм сезнең коллективка бара тик уңышлар, яңа идеялар һәм аларны тормышка ашырырлык көчегез булсын, һәрвакыт ташып торсын дигән өметтә калабыз. Бик зур рәхмәт. Яраларны якын итеп килгәнегез өчен. Алга таба да шулай күрешеп торгайсың. Рәхмәт ялсын. Инде Татмедиа җәмгыятенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә, чөнки аларның ярдәменнән башка безнең менә шушы проектлар, аларның әлбәттә инде ризалыгыннан башка алар тормышка ашмас иде. Безне һәрвакытта да тыңлыйлар, ишетәләр, аңлыйлар һәм ярдәм итәләр. Рәхмәт ялсын. Алга таба да шулай булсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт. Хәерле имин көннәр. Сау булыгыз.